Я председатель Татарского общественного центра Фәрит Хакиев. Мин Татар иҗтимагый үзәге рәисе э, Фәрит Фәрит Закиев. Кулга төшкән халыклар арасында Идел-Уралда яшәүче яшәүче халыклар. Татарлар, башкортлар, чувашлар, марилар, эрзя, мокша, удмуртлар. Шулай ук чечен халкы һәм башка көчләп Рәсәйгә кертелгән төп халыклар. Бу халыклар 100 еллар буе басым астында. Руслаштыру, ассимиляция, лингвоцид, этноцид астында. Туганнар, татарлар. Бүген һәр татар кешесе хәлиткеч сайлау алдында тора. Я телсез, илсез, динсез калып, урыска, кәфергә әйләнергә, я бәйсез Татарстан өчен көрәш юлына басарга. Чын горур татар булып калыйк. Яшәсен бәйсез Татарстан!